Hayırlı kеш, исәнмесез Саба Дулкыннары телевидениесен караучылар. 31 март җомга кешендә атна информацион программасын башлыйбыз. Узып баручы атна алып килгән яңалыклар хакында кыскача. Туган илем, туган җирем язны күреп сөенә, халык Нәүрүзне бәйрәм итә. Район тарихында мөһим вакыйга беренче тапкыр инкубатордан күркә чебешләре чыкты. Халыкны рухландыручы, тормышка ямь һәм күңеллелек өстәүче мәдәният хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмен билгеләп үтте. Янгын шартлы эвакуация өйрәнү өчен янгын сүндерүчеләр өчен Икшермә авылындагы Тургай балалар приютында өйрәнүләр узды. Март ахырында була торган Ярминкә һәм Нәүрүз бәйрәмен Саба халкы ел сайын көтеп ала. Иртәнге сәгатьләрдә үк Ярминкә мәйданы шаулап гөрләп тора. Нәүрүз боткасы пешерүчеләр дә эшкә керешкәннәр иде. Яз бәйрәмендә безнең иҗат төркеме дә булды. Март айының яңгырлы иртәсе дә райондашларыбызны куркытмаган. Ярминкә була дигән хәбәр аларны бирегә алып килгән. Урам буенча пешен, салам, утын, ашлык тиелгән КАМАЗлар тезелеп киткән. Аннары башка товарлар тәкъдим итүчеләр урын алган. Кемдер ит тирәсендә кайнашты, кемдер балык тирәсендә мәш килде. Ел сайын киләбез бергә. Хәбәрләшәбез без. Карарга да чыктык, булган әйберне алырга да чыктык. Буткалары бик тәмле була. Файдалы, тәмле дип шуңа чыктык инде. Бер елга җитә. Язгы шырга кергәндә тавык чебешләр алырга җыенганда ашлыкларга да сорау арта. Пешен, салам да бетеп китәргә мөмкин. Ярминкәдә арпа, бодай, un, пешен, мәсәлән 1500 сумга тәкъдим ителде. Тәмтемнар да сатып алучыларны битараф калдырмады. Ифтарда чәй эшәр өчен бик яхшы булды әле дип, шәмәдән прәникләрен сөенә алдылар. Иртә белән үк килдек. Ничә төрле дип әйтим микән инде. Bir 12 türlü 13 türlü prəniklər var. Özü urazа vaqtda dip durmuylar, kişi ola. Kiş bilen avuz aşırğa bik təmli prəniklər. Yumşaq. Özüm şunda işləgəştin biləm. Prəniklər bik təmli. Qozanda da sotabız, Qozanda da zirə kubalalar. Ярминкәдә үз шәхси хуҗалыгында җитештерелгән товар продукцияны да сатарга мөмкин иде. Юсуф Алан авылына Мөдәррис Галимов авыл кешесе тырышып эшләргә дә үз продукциясын сата да белергә тиешти. Мәсәлән, литр ярымлы шешәләрдәге сөтне алар 100 сумга тиз арада сатып та битерде. Менә монда сыер сөте дә бар, кәҗә сөте дә бар, носкилар. Менә алып битерделәр инде почти монда. Сметаналар алып килдек инде. Авылда тырышып яшәсәң бөтен нәрсә дә аклый үз-үзен. Бай матур яшисен, тырышлык кирәк, эшләргә. Районыбызда җитештерүче сөт, май продукциясының киң ассортименты да сатучылар тарафыннан тәкъдим ителде. Аны хуҗабикәләр тиз арада сатып алдылар. Сатулар бик әйбәт бара, безнең майыбызны, сөтләребезне бик яратып алалар халык. Иртә баштан килеп басты, халык сразу килде безгә. Безнең янга бүгенге бәйрәм белән халыкны котлыйбыз, үзебезнең район халкын. Елларыбыз имин булып, күкләребез аяз булып, җәйләребез мул булып, бар халыкта сау-сәламәт булып, исән-сау яшәргә насыйп булсын. Теләше районы Күкшә авылыннан килгән умарташы Нияз Әсәбирҗанов сату өчен балның күп төрен алып килгән иде. Умартачылык аларның гаилә һөнәре. Хатыны Гөлия ханым умартачылык продуктларыннан натураль косметика җитештерү белән дә шөгыльләнә. Безнең инде семейный гаилә династиясе дип әйтәгәндә гаилә умарталыгы әтияни белән эшлибез. Әтияни алар умарталыкта эшләгән инде гомер буе 40 елдан артык. Мин шуларга ярып, мин дә киттем инде менә хәзерге вакытта 300 баш умарта тирәсе бар. 3-4 умарта тотабыз инде. Теләше районда беләләр. Бездә инде 3 төрле бал инде. 3 төрле бал, тегәлләр ни хәтле бал сортлары юк. Шәшәк балы, урман балы, юкә балы инде. 3 төрле шул. 3 умарталыктан 3 төрле бал була инде безнең. Ну, әнә шундый менә пирга белән катышкан балар андыйлар бар инде. Башкорт балы белән безнең балның аермасы юктыр, потому что просто башкортларның элек-электән килгән бренд инде ул. Башкорт балы дип әйтелгән бренд. Менә хәзерге вакытта без үз умартачылар, Татарстан умартачылары шул Татарстан балы дигән бренд өстендә эшлибез, рекламаларын шундый ниләр алып барабыз, эш алып барабыз. Натуральный косметика шулай үзебез эшлибез, үзебез җитештерәбез, ясыйбыз, акцент ясыйбыз шул бал һәм умартачылык продукциялары кушылган натуральный косметика инде менә булар. Шул ук менә сабыннар, кремнар бар инде, бальзамнар, аларга бөтен өстенә дә менә бал, балавыз, прополис кушылган. Шундый натуральный ниләр эшләнелгән.
Oşıq mişiğine yerminkede yirgen xalıq əkrində butqa pişiruşilər yanına köştü. Həmmində kilüşlər zor qazanlarda butqalarının pişip шығуын 4 göz bilen kütüp durdu. Mına biz indi saat 7 yartında mındaşqa kelgan edik. Butqalar Avul Sovetından mına 4 türlü butqa. Moylarını bek köp salıp pişirəbiz. Otunlarını hər birimiz özümüz alıb kelәбез indi pişiru üçün. Butqalar bek təmli. Mına күргәнегезчә халык indi köpdən kütüp dura. Oşarga әле менә bir әзгенә bir tarı butqасы pişirtmən, şuna görə butqаны бүлеп булмый. Bütünüsü birgə pişkəndən soң бүлеп, təmləb oşarga yazsın. Bu yıldagıça bugün bizning 4-nче butqa bütün butqаны birgə bulğatıb, şoy tirib pişirə turganımız indi ayırım buldu. Başqa yılında bizning 3 günə qozan pişədir idi. Nihayet butqalar pişip çıktı. Temli, moylu butqalarını şirat durup sanavlı minutlar içinde olup da bitirdiler. Eti eni ebi babayları bilen ışıkkan bolalarga da butqa da beyrem de büyük ışadı. Men Nuruz beyramga çıktım ebi babay. Butqa temli buldum. Onları beyrem sahne yanına köştü. Ulusu kişisi sahne yanına gelip medeniyet hizmetkarları sahneleştirgen burungu yılanı qoradı. Kış babay bilen kış ebi hakimlikni yazını alıp gelişi Nevruzbike'ge birge kışkını da tilemediler. Kış sınaşıdan sonra ise baribir Nevruzbike'nin şinguı ilan etildi. Beyremge gelişiler için türlü oyunlar da uyuşturulgan idi. Bolalar oyunlarda katnaşıp meşgildiler. Olaraklar ger köterdi, kul güreştirdi, şaş kuynadı. Gümümen bugün şıpşın yazını karşılağı buldu da. Erten yağmur yağdı, ekişke yılgalarda indi, taşular taşıdı. Bu adnada Ekşirmədəgi Turgay bolalar priyotu da Nevruz beyramını uzdırdı. Kışını uzatу, yazını qarşı alу beyramı 28 mart günü ötті. Süjetқа көз салайық. Ramazan izgi ғәмәлләр айы, приютта Нәүрүз бәйрәме һәр даим саваплы ғәмәлләр кылучы эшмәкәр хәйрияше Рифкат Шафиковның финанс ярдәме белән оештырылган. В нашем приюте проходит замечательный праздник Наурuz, спонсором которого является Шафиков Рифкат Абай. Он организовал замечательную печь. Делают пироги, блинчики, варится плов, готовятся шашлыки. Мы выражаем особую благодарность Рифкату. Также он преподнес нам замечательный подарок. Это палас в зону отдыха для детей, который мы уже поселили. Спасибо ему огромное за помощь. Sağlıklı şey yetim tek kolay rağmende kimseye bağlıların yapışırayın kuru olanı kimseyi mümkün huzur verip birinci kadro etmiş işlemler kadro etmişler. Ихтибар һәм назга мохтаҗ бу балалар һәр бәйрәмне көтеп ала. Монысы аеруча күңелле, сый-нигъмәткә бай. Миштә тәмле кыймак пешә, казанда плов, шашлык, карга боткасыннан Нәүрүз кунаклары бик теләп авыз итте. Барысының да уртасында Рифкат абый үзе кайный. Балалар белән саубуллашырга Кыш бабайда килгән иде. Бәйрәмдә ул карт түгел, конфет яудырды. Зур аю умка биетте, халык белән фотога төште. Музыкаль бәйрәм матур шигырьләр, дәртле җыр биюләр, милли уеннар белән үрелеп барды. Балалар рәхәтләнеп күңел ачтылар. Приют җитәкчелеге ярдәм күрсәтүче иганәчеләр Юрий Золотарев, Рифкат Шафиков, Радик Халиков, Илдус Галиевка рәхмәт хатлары тапшырды. Балалар белән эшләү җиңел түгел, гел шулай оптимист булып калыгыз.
бәйрәмнең үз тәртибе, гырыф гадәте, кыйммәте бар. Татар халкының милли йолаларын кичкенәдән үк балаларга аңлату, бергәләп үткәрү, буыннар арасында дәвамлылык, миллилек хисен саклый. Соба районында кышчылык тармагы да елдан-ел үсеш кичерә. Район буенча исәпләгәндә бүгенге көндә 3 инкубатор, тавык чебеш, каз үрдәк белән шөгыльләнүче 2 эре фермер һәм район кулланучылар җәмгыяте бар. Курсабаш җирлегендә урнашкан Бранко Рус җәмгыяте инкубаторының ачылышы, аның үзенчәлекләре хакында без сезгә бу елның гыйнвар аенда сөйләгән идек. Шушы көннәрдә район һәм республика тарихында күңелле яңалык булды. Биредә беренче күркә чебешләре чыкты. Бу хакта тулырак сөйлибез. Уникаль ата күркәләрнең авырлыгы 24 килограммга кадәр җитүче бик 6 токымлы күркә чебешләрен чыгаручы мондый заманча инкубатор Россия күләмендә берничә генә. Шуның берсе безнең Соба районында эшли башлады. Бу Словакия Республикасының Бранко Нитро компаниясе проекты. 40 000 йомырка февраль азагында Словакия Республикасыннан кайтарылган. Беренче булып 20 000-гә якын чебеш чыкты. Сегодня до 2 часов ночи мы разбирали девочек на мальчиков. Примерно половина девочек, половина мальчиков. Поэтому вот наш урожай. Птенцы получились крепкие на радость. И мы надеемся, что они порадуют тех людей, к которым они попадут. Ата һәм анага айыру мөһим процесс, чөнки ата күркәләр аналарына караганда 2 тапкырга зуррак булып үсә. Моның өчен Тамбов шәһәреннән махсус белгечләр кайтарылган. Инкубация 24-28 көн дәвам итә. То есть бу инкубационный шкаф безнең, монда инкубировать иттеләр, безнең также бар ватной шкаф. Шуннан соң алар 3 көн тордылар безнең ватной шкафта. Ватной шкафта чыккач, без аны сортировать итеп, менә бүген Аллаһ бирсә җибәрәбез. Бельгияның Петер Сайм инкубаторының бір шкафына 28 000 йомырка сыя. Андый шкафлар барлыгы 4. Инкубатор бір айга 112 000 чебеш чыгарга сәләтле. Киләчәктә санын тагын да арттыру планы да бар. Безнең холодильниклар бар, то есть кайткач, алар әзрәк успокоиваться итәләр. И кайбер күкәйләр, без аны сразу куймыйбыз, арасы бар 4-5 көн. Шунда торганда алар пока безнең холодильникта торалар, анда 15 градуста торалар. 15 градус, анда безнең Фаренгейт буенча, ну каядыр 37 градус Цельсия булып чыкты. 37,5 градус Цельсия. Просто Фаренгейт, нишләп Фаренгейт аша ясала, потому что Фаренгейт более точный эбер. То есть 1 градуста 3 Фаренгейт. То есть монда, мәсәлән, плюс 1 Фаренгейт, минус 2 Фаренгейт, уже кышкыра башлый, что дөрес түгел, нәрсәдер эшләми, оператор килеп карый ала. Йомыркалар кайтуга грипп һәм сальмонеллага тикшерү уза. Инкубаторда 14 көн торганнан соң миражирование процессы башлана. Әлеге эш барышында буш йомыркалар ачыклана. Табигать гаҗәеп. Чебешләр чыккач та 3 көн үзләренең эчендәге сары хисабына тукланып яши. Шушы 3 көн эчендә алар кышчылык фабрикаларына озатылырга тиеш. Ну, это у нас начальный этап, первый. Следующим этапом это увеличение продукции, объема здесь. То есть сейчас по плановой у нас объем выпуска 1 300 000 птенца по году. Но учитывая, что мы начали год не с самого начала, то есть это фактически по сезонности, если брать, то это середина. Это некоторые проблемы создает с заказчиками, потому что все сидят на каких-то контрактах, и соответствующим образом им уже сложно будет начинать с другой продукцией. Поэтому со следующего года, думаю, добавить сюда машины еще дополнительно и выходить на мощность хотя бы порядка 2-2,5 миллионов птенца. То есть 2 раза увеличение произвести. Вот. Если дальше смотреть, то на этом участке планируется, что птенец, который у нас идет, то есть из расчета потребительского рынка населения, который может брать, но это май, июнь, июль может быть, но они не берут суточного птенца. То есть он у них погибнет, не вырастет, поэтому договоренности есть и определение с Россельхознадзором, то есть вот на этом участке еще сделать отдельную ферму небольшую для подращенных птенцов. То есть они не будут здесь на мясо выращиваться, а именно только подращиваться. Так называемая передержка, то есть будет происходить. Вот, это один из следующих шагов. А более дальний – это создание и постройка здесь репродукционных ферм, то есть на которых будет находиться родительское поголовье с производством своего яйца здесь. То есть то же самое, что в Словакии, но только оно уже будет производиться здесь.
Кыршылык фабрикаларына озатылганнан соң шибешләр артык калган очракта шәхси хуҗалыкларга сатылырга мөмкин. Ваклап сәүдә итү май аенда булачак. Бер күркә шибешенең күпләп сату бәясе 250 сумнан башлана. Аның ите галимнәр тарафыннан диетик һәм организм өчен иң файдалысы дип исбатланган. Сатып алу бәясе Татарстанда 1 килограммы 190 сумнан башлана. Бранка Рус җәмгыяте күркә үстерү үзенчәлекләрен яхшы белгән кышчылык фабрикалары һәм фермерларны хезмәттәшлеккә чакыра. Белешмәләр өчен телефон номерын экраннарда күрә аласыз. Ата-аналар белем алуның энә белән кыю казу икәнен үз җилкәсендә татыды. 28 мартта Саба муниципаль районы бергә тапшырабыз. Ата-аналар тарафыннан БДИ тапшыру көне Бөтен Россия акциясында катнашты. Сынаулар Саба гимназиясында үтте. Имтиханны уздыру процедурасы белән безнең иҗат төркеме дә кызыксынды. 7-нче тапкыр уздырылучы акцияның максаты чыгарылыш сыйныф укучыларының ата-аналарына бердәм дәүләт имтиханын тапшырганда нинди таләп кагыйдәләрне төгәл үтәргә кирәклеген күрсәтү. Безнең быелгы уку елында 129 чыгарылыш сыйныф укучысы бар. Алар барысы да бердәм дәүләт имтиханнарын тапшырачаклар. Бу акцияның максаты әти-әниләр һәм киң җәмәгатьчелеккә укучыларның имтиханны ничек, нинди шартларда үткәнлеген турында аңлату, имтиханны уздырганда нинди таләпләр, нинди кагыйдәләр бар, менә шуларны ничек үтәргә кирәклеген күрсәтеп китү максатыннан үткәрелә инде таныштыру. Чыгарылыш имтиханы айрыша бердәм дәүләт имтиханы ныклы белем таләп итә. Әмма тормыш күрсәткәнчә, сынау тапшыру өчен балага белем генә җитми. Аңа үз көченә ышаныч, психологик яктан әзерлек тә кирәк. Урта мәктәпне 2004 елда тәмамлаган башкарма комитет аппараты җитәкчесе Марат Кәримов та үзенең белем дәрәҗәсен тикшереп карарга дулкынланып килгән. Без шушы Саба мәктәп гимназиясын тәмамладык 2004 елны. Ул вакытта әле бердәм дәүләт имтиханы кермәгән иде, ләкин шушыңа охшаш формада без инде менә бүгенге шикелле рус теле буенча шулай ук миндә имтихан бирдем. Бу моннан без бер этаж өстәрәк утырдык ул вакытта. Әлбәттә дулкынландыргыч, ләкин инде әйткәнемчә тормыш имтиханнардан тора, аңа дөрес карап, дөрес килеп, ул имтиханнарны бирергә, үтәргә, өйрәнергә кирәк. Әлеге чарада дәүләт имтиханын уздыру процедурасы металлы рамка аша керү этабыннан башлап, инструктаж узу, бланклар тутыру, имтиханны тапшыру һәм хәтта нәтиҗәләрне белеп китү мөмкинлеге дә тудырылды. Башкарма комитет җитәкчесе урынбасарының чыгарылыш сыйныф укучыларына киңәшләре дә бар. Тормышыбыз имтиханнардан тора. Бердәм дәүләт имтиханы да ул инде балаларыбыз өчен тормыштагы бер сынау. Хис кичерешләр алар имтиханга барганда һәрдаим безнең эчке дулкынлану, инде белгән булган белемеңне дә онытып җибәргә мөмкинсең. Менә инде тормыштагы имтиханнарда, шушы мәктәп имтиханнары да, югары, урта белем уку йортларындагы имтиханнар да, алар бөтенесе дә әйтергә кирәк, тормыштагы бөтен имтиханнар да шушы үзеңнең дулкынлануыңны басып, аңа дөрес караш белән килеп, инде бөтен уй фикереңне тыныч күңел белән шушы имтиханыңа юнәлтү һәм инде белгәнеңчә, белгән белемең буенча шушыны имтиханыңа дөрес итеп эшләп чыгу. Менә шушында тора күп нәрсә, шушыннан тора күп нәрсә. Инде әлбәттә безнең балаларыбызга шушы бердәм дәүләт имтихан биргәндә инде менә шушы хис тойгылар белән дөрес итеп көрәшергә, аларны дөрес итеп, дөрес яссылыкка килештереп, имтиханга аяк акыл белән, тыныч күңел белән керергә теләгем дә шул. Акциядә катнашучылар рус теленнән укучыларга тәкъдим ителәчәк биремнәргә охшаш имтихан эше яздылар. Рус теле аттестат алу өчен чыгарылыш укучылары тапшыра торган 2 мәҗбүри фәннең берсе. Акция өчен имтихан эшләренең кыскартылган вариантлары эшләнгән. Районыбызның төрле авылларыннан килгән 13 ата-ана белем дәрәҗәләрен тикшерде. Тимершык авылыннан Гүзәл Фазылованың кызы Динә дә быел урта мәктәпне тәмамлый. Минем бу уку елында кызым Динә мәктәпне бетерә. Ул инде минем 4нче балам. Менә 4нче балам егет системасында инде тормыш юлына аяк басалар дип әйтәсем килә инде. Менә без бүген үзебезнең җилкәбездә сынап карадык инде, ничек булганын. Дөрестән дә инде каушап та китәсең икән инде. Инде нәрсә әйтәсем килә балаларга. Шушы ОГ, ЕГЭ бирүче барча балаларга инде уңышлар телим. Һәр барчасы инде исән сау гына, авыртмыйча, сәламәт булып, тырышып шушы
экзаменнарын яхшы билгеләренә генә биреп чыксыннар инде. Тормышта үзләренең юлларын тапсыннар дип әйтәсем килә инде. Барсына да уңышлар телим. Әлеге акцияда катнашкан әти-әниләргә үз балаларына тырышып белем алсаң, имтиханның куркыныч булмавын төшендерүе җиңелрәк булыр. 25 мартта мәдәният хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәре булып үткән иде. Саба районы мәдәният хезмәткәрләре әлеге датага багышланган зур бәйрәмне 29 март көнне Шәүкәт Бектимиров исемендәге район мәдәният йортында билгеләде. Мәдәният хезмәткәрләре слеты тамаша залында менә шундый заманча сәхнә утлары бизәлешен күрсәтү белән башланып китте. Алга таба экран аша ветеран, зур хезмәт юлы үтүче һәм яңа гына кайтып эшли башлаган мәдәният белгечләренең фикерләре яңгырады. 2022 елдагы бу өлкәдә булган казанышлары җиткерелде. Мәдәният тармагы һәрдаим яңалыкларны үзләштереп, халыкны җәлеп итәрдәй мөмкинлекләрне кулланып эшләргә тырыша. Заманча марионеткалар театры яки халыкчан итеп әйтсәк курчак театры эшчәнлеген башлап җибәрү шуның бер үрнәге. Хәтта бәйрәмдә дә сәхнә түреннән сәнгать тәхилләрен Рифат егет үзе сәламләде. Һәм район башлыгы Рәис Миннехановны да тәбрикләү өчен сәхнәгә дәште. Мәдәният эшләшен хыялый булмасам беренче булмый. Бөтен хезмәттә шулай инде. Бөтен хезмәттә яраткан вакытны гына инде уңышларыбыз була. Һәм инде ул уңышларны без бүген экранда күреп киттек. Ел сайын инде яңалыкка омтылабыз, инде алга омтылабыз, күпмедер зарланабыз. Нәтиҗәдә һәр вакытны уңышларыбыз бар. Киләчәктә шулай була күрсен иде. Безнең республикабызда инде республиканың рәисе дә бу мәдәнияткә карашы икенче төрле. Сез беләсез, бәлки генә дә авылларда да безнең бүгенге көндә ремонтлау, төзелеш һәм инде җиһазлану дәвам итә. Ул халык белән эшли торган бердән-бер беренчедер дип уйлыйм. Көндәлек сез хезмәтегезне куясыз авылда халык белән. Һәм инде авылның яңадан әйтәм, күңеле ул сезнең кулда инде. Әйе, төрле матур кичәләр үткәреп, халык күңелен күрү, аларны ял иттерү, рухи азык бирү мәдәният хезмәткәрләренең төп бурычы. Габдулла Тукай да бит эшләргә кушкан. Эшләргә тырышып, барыгызга да саулык, сәламәтлек, эштә тырышып эшләү өчен әлбәттә тылның көчле булуы кирәк. Мин сезгә теләк бер генә, гаиләгездә сезне аңлап, төнлә белән кайтасызмы, сәхнәдә башкалар белән йөрисезме, менә шушыны аңлый торган тормыш иптәшләре, көчле гаилә нык тыл телим сезгә. Шулай булганда без булдырачакбыз. Чарада, клубларда, китапхана, музейларда, музыка мәктәпләрендә үз эшләренең чын осталары күп еллардан бирле районыбызның авыл кешесенең мәдәни үз аңын үстерүдә нәтиҗәле хезмәт куйган алдынгылары хөрмәтләнде. Алар Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының дәрәҗәле бүләкләрен, грамота, рәхмәт хатларын, Саба муниципаль район башлыгының рәхмәт хатларын, мәдәният бүлеге грамотларын алдылар. Шуларның берсе Юнус Гыйниятуллин. Ул район башлыгының рәхмәт хатына лаек булды. Үзебездә Балкыш халык театры эшли, үзебезнең коллектив белән менә үзебезнең коллегалар белән бик күп спектакльләр өйрәндек. Аның уңышлары да бар менә теге елны 22 елда инде без Идел йорт Төбәгара бәйгесендә җиңү яуладык. Җиңү безнең өчен җиңү инде ул, чөнки 3нче урын алу беренче мәртәбә булды. Аллага шөкер, менә без бик шат шуңа. Киләчәккә дә өметләр бик зурдан инде. Республика мәдәният учреждениеләре арасында үткән бәйгедә иң яхшы авыл мәдәният йорты номинациясында узган хезмәт елында Шәмәрдән авыл мәдәният йорты һәм Шәмәрдән авыл балалар китапханәсе 100 мең сум грант тотканнар. Без халык белән төрле чаралар оештырабыз инде. Тырышабыз күтәрелергә инде. Хәзер проект буенча шул зур мероприятиеләр без 9 майга әзерләнә башладык инде.
Балалар белән шөгыльләнәбез инде, шул инвалид балалар белән. Алар белән дә төрле чаралар оештырып, конкурсларда катнашабыз. Гаилә династияләре белән мәдәнияткә хезмәт итүчеләр дә бар районыбызда. Әтиле уллы Газинур һәм Айнур Габделхаковлар районда бу тармакны үстерүгә зур өлеш кертүчеләр. Газинур әфәнде алыштыргысыз район кыш бабайы булса, улы Айнур оста баянчы, төрле музыка коралларында уйнаучы, Айдар Фәйзрахманов мәктәбен узган чын артист, гармончыларның Фәйзулла Туишев исемендәге премиясе лауреаты. Әнисе Мәдинә Габделхакова да гомерен мәдәнияткә багышлаган кеше. Бүгенге көндә ул лаеклы ялда. Казанда мин Айдар Фәйзрахманов җитәкчелегендәге Татарстан Республикасының фольклор музыкасы дәүләт ансамблендә 6 ел хезмәт куйдым. Аннары соң инде безнең менә район башлыгы Рәис Нургалич Миннехановның чакыруы буенча үзебезнең туган районыма Сабага кайтырга уйладык та 2013 елдан менә хәзерге көнгә хәтлек Саба районында район мәдәният йортында хезмәт куям. Үзем җитәкли торган Нур ансамбле бар, монда район мәдәният йортында эшләүче хезмәткәрләр белән бергә Татарстан буенча да конкурсларда катнаштык. Аннары соң Киров, Вятский Поляна всероссийский конкурсларда катнаштык Нур ансамбле белән. Әле ул гына түгел, гармончылар ансамбльдә бар бит әле. 1000 гармончылар ансамбле бар алайны, исеме 1000. Алар белән бик күп конкурсларда чыгыш ясадык. Мин үземнең эшем белән бик шат. Минем инде ул әти-әнидән килгәндер дип уйлыйм инде. Кичкенәдән мин инде менә хәтерлим, әти-әниләр кичләрен репетициягә төшә торганнар ие. Я концертка репетиция ясыйлар, я театр буенча. Без инде ул инде белмим сәбәбе нидән булгандыр, өйдә калырга курыкканбызмы икән инде. Шушында менә әти-әниләр белән репетициядә әтиләрнең чыгыш ясаганнарын карап, кызыгып утырайым инде мин. Кичкенәдән мин менә сәхнәгә чыгарга, мин дә шундый буласым килә дип, шундый теләк менә уже кичкенәдән бар идем. Теләк максатка әйләнә. Аллага шөкер әйе. Аллага шөкер әйе. Хәзерге көндә менә шу музыка буенча эшлим. Әтинең монда минем янда булуы минем өчен бик зур терәк. Бик зур терәк. Алар инде шипшыннан да менә мәдәният хезмәткәрләре димин мин. Бөтен эшкә чын күңелдә менә җаннарын биреп эшлиләр. Үзләренең һөнәри бәйрәмнәренә багышланган тантанада мәдәният хезмәткәрләре чын мәгънәсендә рухи ял итте. Алар хөрмәтенә үз балалары катнашында зур тамаша концерт тәкъдим ителде. Матур бәйрәм концертыннан сезгә дә хәзер матур мизгелләрне күрсәтәбез. Şuraşular bulduk leşekte O giderin boyları Şolak olan suları Şu yoklara senin yanına alıp bara uyları O giderin boyları Şolak olan suları Şu yoklara senin yanına alıp bara uyları март көнне халыкара театр көне билгеләп үтелде. Театр ул тамашачылар өчен куелган хезмәт буларак, димәк, безнең дә бәйрәм дип әйтә алабыз. Районыбыз мәдәният йорты һәм авыл клублары каршында театр түгәрәкләре эшләп килә. Араларында халык театры исемен йөртүчеләр дә бар. Иң сөендергәне эшчәнлек балалар белән дә алып барыла. Саба район мәдәният йортында оештырылган сәяхәт түгәрәге артистлары театр көнендә кече яшьтәге тамашачылар өчен мактанчык әтәч әкияти пьесасын сәхнәләштерделәр. Премьерада безнең иҗат төркемендә булып кайтты. Менә Әдел, син тигән бит инде, тигән. Менә җырлаганда обязательно авызың щетка кирәк име? И плюс еще артикуляцион тавышын ишетелерлек булсын, дикция дигән әйбер, аңладыңмы? Халык ишетергә тиеш балалар. Нәрсә булды?
десе дип әйтте дип тик аннан соң халык тамашачы гыш килә башлый. Аларны тырышчандыру бик авыр булачак, тем более кичкенә балалар, яме. Нәни артистларга режиссерлары Юнус Гыниятуллин сәхнәгә чыгар алдыннан тагын бер кат киңәшләрен бирә, әзерлекләрен барлый. Бүген аларда премьера. Бу төркем балалары беренче тапкыр сәхнәгә чыга. Тамашачылар алдында тәүге чыгыш. Һәр вакытта менә ортта сөйләгәндә булай сөйлисең, сөйләгәндә булай сөйлисең. И опять-таки исходное положение була. Аңлашылдымы? Шул. Аннары шебиләр, сез әйбәт уйныйсыз, молодцы име. Ну, бигәндә bir-birigizə qoramağız яме. Район мәдәният йортында бүгенге көндә 4 театр түгәрәге эшләп килә. Аның берсе балалар өчен оештырылган. Сәяхәт театр түгәрәге өлкәннәргә дәвамчылар әзерләү максатыннан җыела. 7нче сезон спектакльләр әзерләп, кече яшьтәге тамашачылары күңелләрен күрәләр. Бик яратып йөриләр. Кем эшли аларга ошый, мен аларга өйрәтәм инде, балалар әйтәм, вакытыгыз әрәм итмәгез. Аңлыйм, сүз кружокларыгыз күп, укуларыгызды тырышып укырга кирәк. Каякта калдыра торгандыр, мен сиздермичә кирәк, кайберләр качып та китә торгандыр, сөйләгәннәрдер бәлки, име. Но ошый аларга беләсезме? Аларга бит инде үзләрен развивать итәләр име. Кеше белән танышырга, кеше белән ничек сөйләшергә, менә үзеңне ничек тотырга, менә дөнья бит шундый, театр диләр бит инде. Анда кешеләр артистлар дип, менә тик әйтмиләр бит инде аны. Менә шул якта менә аларга файдасы бар дип уйлыйм мин. Файдасы булмаса килмәсләр иде. Сәяхәт төркеменең составы алышынып тора. Бүгенгә барысы унлап бала шөгыльләнә. Яңа артистларны яңа уку елында мәктәпләргә чыгып, үзебез сайлап алабыз ди Айнур Гәрәев. Ул да шушы түгәрәктә малайлар кызларга актерлык серләрен өйрәтә. Без Юнус абый белән әлеге эшкә алындык, бергә эшлибез, балаларны җыюдан башлап, менә мәктәпкә барып, гимназиядән һәрберсен классларга кереп, сөйләшеп, сораштырып, шигырьләр сөйләтеп карап һәрберсен җыйдык. Шулай тупланган балалар белән эшлибез, үзенә күрә бер рәхәтлек бирә яраткан эш. Шуңа күрә без бер авырлыгын да күрмәйбез, яратып эшлибез. Артистлар киенгән, грим салынган, сүзләр ятланган, сәхнә декорациялары әзер. Тамашачылар килгән. Премьераны башларга була. Авыл иртәсе ишек алды, табигать белән бергә кош-кортларда уянып килгән иң матур мизгелләр. Siz нишләп пистолетка ясалыйсыз? Әйдәгез сикерәгез. Бак, үсмичә гып кечкенә булып калачаксыз бит. Менә мин сикереп күрсәтәм. Менә мин сикерәм. Бе. Әтә шапай, менә булай сикерсәм ярыймы? Әйе, тагын да бигрәк. Бе. Менә мин хәзер. Бигрәк сикерәм. Әтә шапай, мине бигрәк сикерәм. Әйе, күрәм. Автор Аманулла шушы Мактанчык әтәш дип исемләнгән әкияти пьесасында дуслык, бердәмлекне кешеләрнең кече дуслары аша тамашачы күңеленә салырга тели. Һәм ул теләгенә ирешә дә. Балалар үз рольләрен яратып, образларын җиренә җиткереп башкардылар. Без бу театр түгәрәгенә йөрибез. Безгә ошый бик. Без актерлыкны арттырабыз. Речь и импровизацияны, фантазияны. Безгә бу түгәрәккә бик ошый йөрергә. Безнең Юнус абый бик әйбәт. Ул безне аның кебек булырга өйрәтә. Без аның кебек булырга да тырышабыз. Ул бик әйбәт режиссер. Режиссерлар чыннан да балалары өчен җан атучылар. Алар спектакль дәвамында сәхнә артында артистлар белән бергә уйнадылар. Мимика, жестлар аларны 1 минутка да ташламады. Мин монда әтәш булып килдем инде. Ул әтәш башта Мактанчык була. Аннары тиргән белән сугышканнан соң инде ул акырга керә. Мин инде монда йөрергә ошый. Чөнки мен да халык алдында уйныйм инде. Башта куркыта ул, чөнки кеше сиңа карап тора халык. Үземә инде өйрәтә.
кешедән курыкмаска өйрәтә. Тилгән тормышта да кешеләрнең дошманы. Кош-кортларны аулаучы бу дәү кош бүген әкият дәвамында тискәре герой булып, канатлы дусларына тыңгылык бирмәде. Адел Сунгатуллин бу роль мине нәкъ шуның өчендә үзенә тартты ди. Мин бу спектакльдә Тилгән булып уйныйм. Тилгән ул әшәке роль инде монда. Антагонист дип әйтим инде. Мин үземнең ролем шуй, чөнки мин яратам әшәкелек иткәндә, шулай иткәндә инде. Дөреслекне җиңгәнне яратам мин. Но үзем әбер булырга яратам, әшәкелек әверендә. Әкиятләрнең матур тәмамлануы тәрбия асылы. Бүген дә әшәкелек, явызлык җиңелде. Дуслык, бердәмлек каршында көчләр үлчәүгә куела алмый шул. Һәр вакыт менә шулай бер-беребезгә үпкә сакламый, бер-беребезне яклап яши. Дуслык җыры белән премьера тәмамланды. Көчле алкышлар артистларга рәхмәт әйтеп озак яңгырады. Аларга дуслар, әти-әниләрдән, мәдәният йортыннан чәчәк, бүләкләр дә тапшырылды. Мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Заһидуллин чыгышны үзе тамаша кылып, сәхнәгә күтәрелеп, рәхмәтләрен җиткерде. Бүген театр көне билгеләп утырга, шушы театр көне белән барыгызны да тәбрик итәбез. Инде рәхмәт. Менә бүген күрәсез, сезнең яшьтәшләрегез, дусларыгыз, алар спектакль куйдылар сезгә. Сезнең дә әгәр дә шушындай спектакльдә катнашасыгыз килсә, артистлар булып үзегезне хис итәсегез килсә, Саба район мәдәният йортына йөрегез, монда сезне өйрәтерләр һәм Алла бирсә, бәлкем сез зур артистлар да булырсыз. Инде артистларга зур рәхмәт. Монда сукмакны султасы түгел, тырышасы, балаларга мактанчыга тәшкиле мактанып йөрисез түгел. Менә күрдегез, бердәм булып, минем гел ярата торган сүзем инде ул, бергә булып, бердәм булып яшәсәк кенә без көчле булабыз икән. Тамашачылар да артист дусларының чыгышларын яратып карауларын әйттеләр. Каникул чорында ул аларга бик матур ял була. Бу спектакль миңа бик каты ошады. Анда безнең дусларыбыз да булды. Садриева Мәликә һәм Шикерзанова Аделина. Алар бик тырыш. Бу спектакльдә мин аңладым, бердәм булырга кирәк, бердәмлеккә бүтән кешеләргә көч күбрәк була. Һәм мактанырга ярамый. Мактанчык әтәч премьерасы хәзер инде гастрольләр исемлегенә кереп, нәни тамашачылары санын арттырырга тиеш. Каникуллар чорында бу мөмкин эш. План негізінде янгынга каршы тактик махсус өйрәнүләр дәвам итә. Шундыйларның соңгысы Икшермә авылындагы Тургай балалар приютында үтте. Чираттагы сюжет шул хакта. Место сбора согласно плану эвакуации. Пользуйтесь схемами эвакуации и указателями «Выход». Янгын сигналын кабул итү белән бина эчендә эвакуация башланды. Персоналдан кемдер балаларны алып чыкты, икенчеләр янгын сүндерүчеләргә ашыгыч ярдәм хезмәтләренә хәбәр салды. Мондый чиракта иң беренче биткә марлидан эшләнгән махсус маскаларны кияргә кирәклеген янгыннан котылучылар яхшы белә. Бу укуларда безнең бүгенге көндә шушы здание эчендә булган 17 персонал катнашты һәм 22 бала катнаштылар. 17 персоналның 16-сын без үзебез эвакуировать иттек, үзләре дә чыктылар һәм 20 баланың 18-ен үзебез коткардык, чыгардык. 2 бала калу сәбәпле аларны янгын сүндерүчеләр отряды килеп янгыннан коткардылар. Шартлы вакыйга урынына иң элек Икшермә янгынга каршы бүлегенең аерым посты, аннан соң күрше Кибәче Шутсу авылының янгын сүндерүчеләре, алардан соң Саба Шәмәрдән коткаручылары, Икшермәнең ашыгыч медицина хезмәте килеп җитте. Газ һәм төтеннән саклау хезмәте коткаручылары эштә калган баланы эзләп алып чыкты. Просьба, не создавая паники, покинуть строение. Чараның төп максаты персоналның балаларның экстремаль гадәттән тыш хәл вакытында үз-үзләрен тотышын, хәрәкәтен карау, янгын сүндерүчеләрнең бердәм хәрәкәтен, коткаручыларның һөнәри осталыгын тикшерү иде. Бирем үтәлде, янгынның башлангыч урыны табылып, тиз арада юк ителде. Сценарий буенча янгын чыкты подвалда. Монда инде шушы сигналны алу белән сразу бөтен персоналлар балаларны чыгардылар.
Монда өйрәнүләр Тургай балалар приютында еш үткәнлектән биредә тәрбияләнүче балалар бер-берсенә ярдәм итү, эвакуацияләнү кагыйдәләрен яхшы белә. Янгын сүндерү җайланмалары өчен коллективта аерым кеше билгеләнгән. Барлыгы 33 огнетушитель, 8 җиңсә бар. Алдагы көннәрдә безне янгынга каршы махсус режим көтә. Быел ул 25 апрельдән 14 майга кадәр гамәлдә булыр дип көтелә. Шул хактагы проект Татарстан Республикасы Министрлар Кабинеты каравына тапшырылган. Яз иртә килү сәбәпле аның вакыты үзгәрергә дә мөмкин. Янгынга каршы махсус режим гамәлдә булган чорда кырган үлән һәм чүпчәр яндыру, шулай ук шашлык кыздыру тыела. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре закон бозучыларны игътибар белән күзәтәчәк. Аларны шактый зур күләмдә штрафлар көтә. Янгынга каршы махсус режим кагыйдәләрен бозган гражданнарга 20 мең, вазифаи затларга 60 мең, юридик затларга 800 мең сум күләмендәге штраф түләргә туры киләчәк. Мишләрнең төзеклеген даими күзәтеп торырга кирәклеген дә онытырга ярамый. Авыл җирендә янгыннарның күпчелеге нәкъ менә шул сәбәпле килеп чыга. 26 март көнне иртәнге сәгать 3-тә Байлар Сабасы бистәсендәге шәхси хуҗалыкта мунчада янгын чыга. Күршеләре вакытында күреп, янгын сүндерүчеләргә хәбәр иткәнлектән тиз арада сүндереп була. Йорт һәм башка каралты курага зыян килмей. Мунчаның эше исә тулысынча янып бетә. Бүгенге көндә янгынның сәбәбе ачыклана. Янгын күзәтчелеге бүлеге кисәтә. Мишкә якында артык кыздырырга, караучысыз калдырырга, балаларга ышанып тапшырырга ярамый. Төтен чыгучы турбалар һәрвакыт каралган булырга тиеш. 25 март көнне Лесхоз бистәсендә РСФСР һәм ТССРның ат казанган урманчысы Нургали Миңнеханов истәлегенә балалар, яшь үсмерләр һәм өлкәннәр арасында шахмат буенча район-ара шәхси турнир узды. Уеннарда 300-дән артык кеше катнашты. Лесхоз урта мәктәбе базасында ел сайын март айында атаклы урманчы Нургали Миңнеханов истәлегенә шахмат ярышлары уза. Ул быел 21-нче тапкыр үткәрелде. Иртәдән үк республиканың төрле районнарыннан шахматчылар Лесхоз бистәсенә ашыкты. Монда иң көчле шахматчыларны ачыклаячаклар. Тантаналы ачылышта Нургали ага Миңнехановның олы улы Рифкат Миңнеханов, Саба муниципаль районы башкарма комитетының аппарат җитәкчесе Марат Кәримов, Мәгариф идарәсе җитәкчесе Илфат Шакиров, Миша авыл җирлеге башлыгы Азат Гатиятуллиннар катнашты. Чыгыш ясаучылар шахмат турнирында катнашучыларга сабырлык һәм зур җиңүләр теләделәр. Менә ярышлар да башланып китте. Балалар бакчаларына йөрүче малайлар һәм кызлар, яшь аермаларына бүленеп мәктәп укучылары, хатын-кызлар һәм ир-атлар үз урыннарын алды. Әйе, ярышлар кискен барды. Мондый турнирларда катнашучыларның һәммәсе дә җиңү дәрте белән яна. Хөкемдарлар да кемнең ничек уйнавын алдан ук белә сыман. Бұл бөлмеге ең ұста шахматшылар ойнай, коммунистлар, өзінше айтсақ енді. Ең яқшы районда, көрші райондардан келген кісілер, Мамадыш, Көкмара, Балташ, Питрәш, Саба шахматшылар ойнай. Сіз ұзақ еллардан бері судьялық итәсіз. Бүгін кімнің де болса жеңәріне алдан ук ышанышығыз бар ма? Бар. Сайфутдинов жеңер дип уйлап торам. Альберт Сайфутдинов хөкемдарларның ышанычын аклады. Ул Питрәштән Айдар Салимовтан калышып, икенче урынны алды. Ирләр арасында Шәмәрдәннән Нияз Низамиев, хатын-кызлар арасында Балташтан Рамиля Шаһимәрдәнова, кызлар арасында Мамадыштан Мәдинә Мөбәрәкшина, Шәмәрдәннән Зилә Фатихова, егетләр арасында Байлар Сабасындагы сәләтле балалар мәктәбе укучысы Әдел Сафиннар беренче урыннарны яуладылар. Быелгы ярышларда 260-тан артык шахматчы катнашты. Уеннар югары дәрәҗәдә оештырылган иде. Турнирда катнашучылар 2нче елга да киләбез дип таралыштылар. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынлашты. Чыгарылышыбызны экраннарда күрсәтелүче сылтамаша кабатлап карый аласыз. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшыруы урын алачак.